Мәскәү тирәсендә куркыныч бер маяк бар. Аның янына килгән һәркемне куркыныч итеп усал ишәк сәламли. Ишәкнең ни өчен бугаз йыртып кычкырганын видеоның ахырында сөйләрмен, яме? Куркыныч маяк шушы була инде. Төгәлрәк әйтсәк, маяк үзе куркыныч түгел, аның иң югары ноктасында исә торган җилләр бик яман диләр. Татар тотып, ягъни менеп карамый ышанмый. Әйдәгез бергәләп меник. Маякның очына тәпиләгәндә кызык кына скульптуралар очрап куя. Әйтик, зур бер мәче тау кәҗәсен күзәтә. Тау кәҗәсе бит инде бу, әйеме? Менә һаман мин әле менәм дип менәм. Менеп җитеп булмый. Менә анда инде сизелә. Җилләр катырак исә чөнки бик кәрәк менә барам. Әле ярый буенчаларак киенеп барганмы? Тирәк уч төбендәгедәй ачыла. Әллә ниләр күренә моннан. Җил дөрестән дә бик хәтәр. Нәрсә сөйләгәнем ишетелми дә. Баш өстеннән бер артлы самолетлар очып үтә. Якында гына Шереметьево аэропорты чөнки. Колаклар каты беткәнче төши тизрәк. Маяк белән янәшә басып тора. Менә шушындый күгәреп беткән корабль. Монда аның янына кирип тә була, менә карагыз, кешеләр керә. Без хәзер Мәскәү өлкәсендәге Мытищи шәһәре тирәсендә, ял базасында. Туристларны маяк белән генә шак катырып булмас дип күрәсең, шушы иске паромны да китереп куйганнар. Менә монда аның күпере бар, менә шушы күпергә басып, такталар да шундый яртылаш ширегән. Менә мин Останкино манарасына менгәндә иң курыкканым телефон чуп китмәсен дип, менә шушы такта аралар арасыннан. Игътибар итегез. Тәрәзәләр пластиковый. Каяндыр пластиковый тәрәзәләргә акча тапканнар. Шушы аркага карагач, беләсезме нәрсә искә төште? Мәңге үлмәс Санта-Барбара сериалы. Хәтерлисезме, анда менә шушыны бушыралар килеп чыга иде. Дан-дан-дан. Эреска Санта-Барбараның ишенә кергәле. Бәлки шуннан да бу порталдыр. Һәм менә шушы тупсасы аркылы үтүгә шуннан да килеп чыгарсың Санта-Барбарага. Әйдә. Тагын нинди кызык-мызыкка юлыгырмын дип йөри торгач, күгәреп беткән гөмбәләргә күзем төште. Тирә-якта шундый матурлык, бөтен нәрсәне тәртипкә китерәләр. Бөтен нәрсә заманчаймы, ләкин краскасы шыкрайып каткан. Инде безнең әти-әниләрме гайин чорындагы кешеләр уйнап үскән мондай гөмбәләрне саклаганнар. Кичкенә генә зоопаркта бар монда. Менә бу җәнлекләр, сурикатлар белән мин яхшы таныш. Мәскәүдә Янутлар кафесына баргач, Олег исемле сурикат белән танышкан идем. Кулымда ятып рәхәтләнгән иде хайван. Инде теге ишәккә әйләнеп кайтыйк. Аның янында бер көтү кәҗә халыктан әнә ничекләр итеп ризык сорый. Бөтен кешенең игътибары шул сакаллы малкайда. Ә ишәккә бер тамчы игътибар юк. Шуңа көнләшүеннән ашыргаланып кычкыра башлады. Шул арада янына бер туташ килеп, кишер белән сыйлый башлады үзен. Менә сиңа мал. Кешегә генә түгел, һәр җан иясенә дә ризык кына түгел, наз һәм җылы сүз кирәк.